Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين خيرلы күн мөхтәрәм дин кардәшләребез ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Раббыңдың тыйгандарынан катгый рәвештә ситләш, бар мөмкинлекләреңне кулланып, кушылгандарын үтәргә тырыш. Һәм шуны унутма, Аллаһ һинең менән. Аллаһтың иманлы бәндәләренә карата һөюе сикһез дип васыят калдырды Пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейхиссалату вассалам. Мусулман һәр сак изге эшләрендә дәвамлы. Ошо көндәрдә Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында дин әһелләребез, халыктың киләчәгенә битараф булмаган замандашларыбыз гыйлемнәрен камилләштерде. Ислам әдәбенә инеш дип аталган курсларда Башкортстан мөселманнары диния назараты рәисенең беренче урынбасары Айнур хәзрәт Арсланов оештырды. فكلما كان يذهب إليه نبي الله نوح يقول السلام عليكم يخرج الملائكة ويقولون عليكم السلام. Каждый месяц, когда сюда придет Нух алейхиссалям, говорил салам алейкум, вот эти ангелы, которые охраняли эти земли, выходили и говорили алейкум салам. Бүген һәр өлкәдә әдәп мәсьәләсенә игътибарда арттыру таләп ителә. Бигрәк тә мусулманнар арасында алдашау, нахак гаип ташлау, үз мәнфәгатеңне хәстәрләп бысрак алымдар куллану һәм күренешләргә юл куймау зарур. Üçüncü gün şölenəbiz. Şunda bunda әлбәттә бик абруйлы Мәскәүдән килгән яки менә Гарәбстандан килгәннәр шул укытучылардан безгә белем бирү безгә бик һәйбәт. Бик күп белмәгән һорауларыбызга җаваплар алдык. Бүгенге көндә сөнки нисектер әйтеп китәргә кирәк. Бүгенге көндә мөфтият менән безнең арала бик үк бәйләнеш юк хәмәк. Монда мин зур рәхмәт әйткем килә инде Айнур ошо курсларда оештырып, безне бөтә Башкортстандың имамдарын берләштерә һәм шунда біз бер нигә максатка киләбез. Төрле максатта булмай, ошо юктан курслар бик һәйбәт безгә тәэсир кылдырды. Я учился там в Египет, в факультете юридический там в Египет. Я работал там 8 лет назад, адвокат. Поэтому я учился фикх, акида, тафсир, Коран, арабский язык. А когда я приехал сюда 3 года назад, я начинал это преподаватель арабский язык, Российский исламский университет, потом БГБУ, потом нефтяной. Когда они сказали здесь в БГБУ, что есть курс здесь для людей, для тема ахлак. Я очень рад, когда они сказали, что Ахмед можно. Я сказал, конечно, сразу. Ислам не только ибадат. Ислам ибадат и муамалат. Надо два вместе. Пророк Мухаммад сказал, ислам не только ибадат. Ислам ибадат и муамалат. Если человек он читает намаз, держит ураза, зака, саум, а вот это будет практика. Как будет практика? Через муамалат. Если человек он читает намаз, надо он хорошие отношения с людьми, хорошие отношения с родителями. Это надо обязательно. Как пророк Мухаммад пришел один сахаба, или пророк Мухаммад он сказал: о пророк, есть женщина сейчас, она умерла. Эта женщина каждый день читает намаз, и ураза, и Коран читает, но эта женщина плохое отношение ее сосед. Пророк Мухаммад он сказал сразу: эта женщина в ад. Почему? Потому что ислам ибадат ва муамалат. Не вот это только. Иманлы кеше Аллаһ Тәгаләнең асуыннан курка һәм һәр һүзен уйлап һөйләй. Һәр эшендә уның әдәп сагыла. Бына ошыга өлгәшү төп максатыбыз. Мәсҗидләр төзү, ураза тоту шикелле гыйбадат гамәлләребез иһә күңел тазалыгын үстерү өчен кирәк булган әхлак мәктәбе. Аллаһ Тәгаләнең хикмәтле юлы ул. Ягъни намаз уку, курбан салулар үзләре генә аерым яшәмәй. Бәлки холкыбызны яхшы якка үзгәртү өчен хезмәт итәләр. Дөреслекдә ураза тотып та яманлыктан котылмаусының уразаһына Аллаһ Тәгалә һич тә мохтаҗ түгелдер. Ошуны аңлау мөһим. Безнең күптәнге хыялыбыз мөслимәләр буларак
тормышта дисәм дә була, шушы УМК битендә учебно-методический комплекс эчендә безгә мөмкинчелек булды. Мин шушы УМКның соавторы да булып торам. Әлхәмдүлилләх, насип булды шушы катнашырга, шушы эшкә программа төзергә насип булды. Мәктәпләрдә, кружокларда әхлак дәресләрен, иман нигезләрен, ислам нигезләрен өйрәтергә мөмкинчелек биргән программа төзелде. Программаны төзүдә зур рәхмәтебезне белдерәбез килә. Башкортстанның атаклы шундый тәҗрибәле укытучысы, Россия президенты грант лауреаты Мамдуда Флюровна катнашты, әлхәмдүлилләх. Аңа инде моны аерым рәхмәтләребезне җиткерәбез килә. Безнең Мөслимәләр берлегенең максатлары республикабызда булган хатын-кызларыбызны барлау, берләштерү һәм инде шушы хатын-кызларыбызны Аллаһ ризалыгы өчен халыкка, дингә хезмәт иттерү. Тормышыбызда проблемалар булмасын өчен, әлбәттә, безгә балачактан балаларга җиткерергә кирәк динебезне, Аллаһның барлыгын, берлеген, иман нигезләрен. Менә шушы бушлык булмасын өчен инде без тырышабыз. Җәмгыятьтә оят, вождан югалһа, тәртиптә, бәхеттә калмый. Ә вождан әдәптән, һөйләгән һүзләребездән башлана. Уйламай күп һөйләү, фараз итү, хата эзләү мең бәланың башы һәм билдәле бер хәдистән аңлашылуынса, яһәннәмгә атылуның да төп сәбәпләренәндер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Газизин кардәшләребез, сезгә әйтәсе килгән сүзләребез шушы. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям пәйгамбәр әйткәнчә, бишектән алты хәткәчә кадәр белем алырга кирәк. Һәм менә мин үзем 37 ел буена мәктәптә балалар укыттым. Һәм дөньяви белем бирдем. Дөньяви белем биргәннән соң инде хәзер күз алдына китерәм, балаларга бүгенге көнне дини белем бирү өстенлек алып тора. Һәм шушы дини белем биргән вакытта балаларга әхлак тәрбиясе бирү. Әхлак тәрбиясен инде без әлбәттә дин аша күзаллыйбыз. Һәм шуның өчен инде балаларга бигрәк тә бүгенге көнне укытыр өчен, үзендә шушы белемне күбәйтер өчен, үзендә дә аларга белем бирер өчен шушы курсларга килергә кирәклеген тойдым. Һәм шушы курсларда гына түгел, моңарчы без белем алдык. Тагы да икенче диплом алдык, ислам дине педагогы дигән. Һәм шушы белемнәр безнең өчен бик кирәкле. Чөнки балаларны әхлаки яктан тәрбияләү өчен бөтен нәрсәне белергә кирәк. Һәм иң беренче эшне тирә-яктан, мөхиттән үзеңнән башларга кирәк. Үзеңнең әхлагыңны, үзеңнең торышыңны, үзеңнең халык-фигылеңне, моны инде белемеңне тирәнәйтмичә эшләү мөмкин түгел. Һәм менә шушы уйлар, фикерләр безнең шушы Мифтахтан Акмулла университетының стеналарына алып та килде инде. Белмәгән нәмәһе тураһында һөйләүсе һәм фараз итүсе ялгансының да ялгансыһы дип өйрәтә динебез. Кардәшенең хатаһын гына эзләүсе, яхшылыгын күрә белмәүсе тар күңелле, бозык адәмдер. Бундайлардан Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте алына. Әгәр дә ике кешене ике канатлы итеп күз алдына китерсәк, аның бер канаты дөньяви белем булырга тиеш, икенче канаты аның дини гыйлем булырга тиеш. Бу безнең канатлар кешегә туганнан алып, тормыш баскычыннан күтәрелер өчен кирәк. Менә безнең галимнәребез бүгенге көндә бик аз дисәк тә ярый, юк дисәк тә ярый. Чөнки менә безнең илкеге вакытта үзебезнең зур галимнәребез булган Мусавиев, Ризетдин Фахретдин, Шахабуддин Мәрҗани, менә аларның гыйлемнәре бүген үзебезнең илдә генә түгел, аларның гыйлемнәре бүген Европада, башка илләрдә төптән алып өйрәнелә. Аларның эшләрен институтларга салып өйрәнәләр. Үзебезнең галимнәребезне әзерләр өчен безгә дә үзебезнең галимнәребезнең эшләрен өйрәнергә һәм дә үзебезнең галимнәребезне үстерергә тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә иң гүзәл үрнәк, ога эяреп матур ахлакка ия булу көнүзәк мәсьәлә. Бер тамсы дигел дарьялай хөтте юкка сыгран шикелле, ямһид кылынышларыбыз яхшы эшләребездә исраф итә. Гүзәл хулыкка ия булсак, бәләкәй күренгән эшләребездә олы йемештәрен бирер. Иншааллаһ.